Хайырлы иртә, Татарстан дәүләт телевидениесенең яңалыклар чыгарылышын башлыйбыз. Студияда Гөлназ Ибрахимова безнең бүгенге чыгарылышта. Татарстан халыклары яшьләр ассамблеясының яңа рәисен билгеләделәр. Язылда бүләк Оттат медиа агентлыгында 2 һәм аннан күбрәк газета журналга язылучылар арасында бүләкләр уйнаттылар. Курчаклы өй балалар бакчасында башланган маугы аңа иҗади усталыгын ачарга ярдәм иткән. Узган елның декабрь азагында ачылган Мәскәүдән Казанга илтүче югары тизлекле юлдан якынча 3 миллион 100 мең автомобиль узган. М12 юлының Мәскәү-Казан участогын Россия президенты Владимир Путин ачкан иде. Яңа юлны дәүләт башлыгы фатихасы белән транспорт инфраструктурасын модернизацияләү илкүләм проекты буенча төзеделәр. Юл 5 төбәкне Мәскәү, Владимир һәм Түбән Новгород өлкәләре, Чувашия һәм Татарстанны тоташтыра. Бу ел ахырында аның буенча Екатеринбургка, аннары Төмәнгә барып җитәргә мөмкин. Бүген безнең төбәк Скандинавиядән Россиянең Европа территориясенә керүче чираттагы антициклон йогынтысына эләгә. Атмосфера басымы шактый арта, явым-төшем туктала, температура сизелерлек түбәнәя. Синоптиклар әлеге антициклон 17 февральгә кадәр хакимлек итәр дип фаразлый. Бүген явым-төшемсез җил төньяк көнчыгыштан секундына 10 метр тизлектә. Көндез һава температурасы 18 градус салкын. Юлларда бозлавык саклана. Шаллы шәһәре 10 яңа Нефаз маркалы пассажир автобусын алды. Ачкычларның тантаналы рәвештә республика рәисе Рөстәм Миңнеханов уңайлы мөхит программасы кысаларында тапшырды. Машиналар мөмкинлекләре чикле пассажирларның салонга тоткарлыксыз керү, инвалид коляскасы өчен махсус беркетү урыны элемтә тимәсе белән җиһазландырылган. Рөстәм Миңнеханов билгеләп үткәнчә, республикадагы җитди программаларның берсе шулай ук федераль бюджет ярдәме белән тормышка ашырылган. Әлеге программа автобуслар белән бәйле вәзгыятьне үзгәртергә мөмкинлек бирде. Гомумән алганда, быел Чаллыга 90 яңа автобус кайтасы. Опастан 6-нчы йөк юлга кузгалды. Шулай итеп, районнан махсус хәрби операция зонасына чираттагы 6-нчы йөк китте. Район башлыгы Айрат Җиһаншин җитәкчелегендәге делегация аны илтеп тапшыра. Изге юлга, изге дұғадан район мөхтәсибе Мирхат Хәзрәт Җамалиев юл дұғалары укый, исән имин әйләнеп кайтуларын тели. Егетләрне юлга озатуда районның хәрби хәрәкәт ветераннары советы да катнаша. Шуңа күрә шушы илебезнең яклаучыларга Кырак илләрдә ватаныбыз яклаучыларга без һәрвакыт ярдәм итәргә әзер булып торырга тиеш. Һәм без шуңа әзер дә һәм ярдәм итәбез. Һәрвакыт юлга чыккан вакытта Аллаһ Тәгаләнең дугаларын кылып озатабыз, Аллаһ Тәгалә кабул итсен. Һәр егеткә шәхси җыелма тартмалар әзерләнгән. Үзләре белән сөйләшеп кирәкле әйберләр тутырганнар. Җылы киемнәр, шәхси гигиена, азык-төлек. Барлыгы 160 тартма ясадык ди район башлыгы урынбасары. Без инде әзерләдек җылы киемнәр, аларга ашарга без продукциялар, анарсын җуына торган гигиена әйберләре дип әйтик инде. Җылы биялиләр, шапкалар, термобилёлар, шундый әйберләрдән формироваться итте. Һәрбисенә индивидуаль коробкалар ясалды. Барлыгы 160 коробка. Алла бисән, аларның барсына тапшырып, алар белән күрешеп, районнан сәламнәр әйтеп, үзебезчә көткәннән аларны шуны тапшырып кайтырга планнар Алла бисә. Гөлнара Сыңгатуллина, Гадел Галиев, Ләлә Зайнуллина, Татарстан яңалыклары өчен Опас районы. Татарстан халыклары яшьләр ассамблеясының яңа рәисе итеп 3 елга Мария Стуклова сайланды. Мондый карарны оешманың хисап сайлау конференциясендә кабул иттеләр. Татарстан халыклары ассамблеясы рәисе алмашынуы конференцияның төп мәсьәләсе булып тора. Элек аның җитәкчесе Тимур Кадыров иде. Ул 2013 елдан яшьләр оешмасын җитәкли. Хәзер халыклар дуслыгы йорты директоры. Мария Стуклова рәис итеп билгеләнде. Элек ул ассамблея җитәкчесе урынбасары булып эшли. Ул Мордва халкының милли мәдәни автономиясе яшьләр берләшмәсен җитәкли һәм яшьләр иҗади проектларының оештыручысы булып тора. Перед нами стоят очень большие задачи. И
я очень надеюсь на вашу поддержку, друзья. Ассамблея күп милләтле бер гаилә. Безнең алда зур бурычлар тора, зур эшләр көтә. Фәрит Мөхәммәтшин Мария Стуклова ассамблея эшендә дәвамлылыкны тәэмин итәчәк дип билгеләде. Как сблизить этот народ? Как его сделать одной семьей интернациональной в нашей немаленькой республике? Все мы разные, но все мы вместе. И в этом наша сила и благо служение своему народу. Бүген Яшьләр ассамблеясы төрле милләт яшьләренең җәмгыять тормышында катнашу мөмкинлеге. Алия Галиуллина, Ралина Абрамова, Фәрит Җәләли, Татарстан яңалыклары. Бәшир Рәмиев исемендәге IT-паркта Республиканың Яшьләр эшләре министрлыгының коллегиясе узды. Аның эшендә Республика дәүләт советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин катнашты. Быелдан Татарстан Республикасы авыл яшьләре ярдәмче программасын финанслау 23 миллион 400 мең сумга арткан. Узган ел Республика рәисе Рөстәм Миңнеханов бу юнәлештә эшне көчәйтү башлангычын хуплады. Яңа ярдәмче программа төзелде. Ул республика агросәнәгать тармагы өчен актуаль бурычларны хәл итүгә юнәлдерелгән. Авыл хуҗалыгы һәм эшче һөнәрләренең абруен күтәрү, яшьләр арасында авыл тормышын популярлаштыру, яшьләр эшкуарлыгын үстерү өчен укыту семинарлары уздыру, авыл яшьләренең икътисади һәм социаль активлыгын арттыруны күздә тота. Мы радуемся тому, что 4 с лишним миллиона человек населения Республики Татарстан, сельское хозяйство республики обеспечивает продукцию питания. Нам надо направить усилия молодежи к тому, чтобы они цеплялись за свое производство, меры предпринимать для этого. Трудоустроить, зарплату достойную платить, так, чтобы в сельской местности закреплялась народившаяся и подросшая молодежь. Киләчәк уеннары башланырга да санаулы көннәр калып бара. Турнир Казанда 21 февральдан 3 мартка кадәр уза. Киләчәк уеннарының беренче кунаклары Казанга иртәгә 15 февральдә килә башлый. Владимир Путин уеннарны уникаль ярышлар дип атады. Алар дөнья тарихында беренче тапкыр уза. Киләчәк уеннары тагын бер тапкыр хәзерге кешенең гармонияле, алга киткән һәм физик яктан интеллектуаль кеше булуын раслаячак. Киләчәк уеннары бу хакыйкатьне тулысынча ачарга мөмкинлек бирер дип ышанам, диде Владимир Путин. Татмедиа акционерлык җәмгыятендә язылган өчен шифаханәгә юллама, телевизор һәм башка бүләкләр бәйгесе буенча бүләкләр тапшырдылар. 2024 елның беренче ярты еллыгына холдингның ким дигәндә 2 басмасына язылырга кирәк иде. Акциядә Татарстаннан кала Башкортстан, Түбән Новгород һәм Самара өлкәләреннән 452 абунәче катнашкан. Барлыгы 17 бүләк уйнатылды. Төп бүләк Ижминводы шифаханәсенә 2 кешелек юлламаны Балтач районы кешесе отты. Татмедиа оешмасы бүләк уйнату традициясе инде 10 еллап гамәлдә һәм елдан-ел катнашучылар саны да арта, географиясе киңәя бара. Ә бу исә газета, журналлар тормышыбызда әһәмиятлеген югалтмый дигән сүз. Татар халкы ул укымышлы, мәгърифәтле халык инде. Хәзерге дөньяда интернет арта үсә. Аңа да карамастан бүгенге көндә бик күп кеше һаман әле гәҗит журналларны укуын дәвам итә. Күз алдына китерегез 200 меңнән артык кеше менә Татмедианың гәҗит журналларына бүгенге көндә укый. Барлыгы 17 бүләк. Ижминводы шифаханәсенә 2 кешелек юллама, 1 телевизор һәм 1 вертикаль тузан суыргыч, 2шәр электр ит тарткычы, ипи пешерү җайланмасы, термопод һәм шөреп боргыч, шулай ук 3 үтүк һәм 3 тонометр уйнатылды. Төп бүләккә Балтач районыннан Айдар Зәкиев лайык булды, әмма Айдар шушы көннәрдә генә контракт төзеп, махсус хәрби операциягә киткән. Ә бүләкне аның тормыш иптәше Гөлшат ханым килеп алды. Көрдім де енді шунайды Татмедиа уйната деп. Квитанциямны алдым да жибердім. Но кыздар менә шалтыратып әйткәч, мин бердә ышанмадым башта. Кызганычка каршы инде ирем монда була алмады. Минем квитанция бит инде мужик исемендә, хуҗалык башлыгы мужик булгач инде. Әлеге чарада даими катнашучылардан иң өлкәне Чистайдан Мария Иванова, аңа 96 яшь. Буадан Нәзимә Хусаинова исә 91 яшен тутырган. Ә менә Фатхулла бик күп еллар тутарча гәҗит журналларга язылучыларның санын арттыру өстендә эшли. Үзе дә яза, танылган публицист. Быелгы бәйгедә беренче тапкыр катнашкан. Үзебезнең шушы татарча чыга торган гәҗит журналларга мин инде 20 елдан артык менә шушы игенәчеләр табып, спонсорлар табып, подписка оештырам, 45-55 дәнә
шул тирә була инде ул. Басмалар үзебезнең туган телебездә киңрәк таралсын, күп кеше укысын. Саба районыннан Әниса Гатиятова барлыгы 14 басмага язылып, рекордсмен язылучы булган. Спас районынан Әнвәр Закиров газета журналларны инде 50 елдан артык яздырып укый. Шулай ук биредә Сөембикә журналы уздырган бәйге җиңүчеләренә сертификатлар тапшырылды. Әлеге 2 бәйгедә 1 юлы катнашып, 2 бүләк оту мөмкинлеге дә бар. Безнең 400-дән артык абунәчебез катнашты, хатлар җибәрдек, квитанцияларын. Без инде һәр ярты ел мондый конкурсны игълан итәбез. Бүләкләү тантанасы күмәк фото белән тәмамланды. Кызганычка каршы җиңүчеләрнең барысы да килә алмаган. Бүләкләрне редакциягә башка көнне килеп алырга да мөмкин. Миләүшә Мусина, Александр Решеткин, Татарстан яңалыклары. Эфирда яңалыклар программасы дәвам итәбез. Байлар сабасының бәләкәч балалар бакчасында ел тәрбиячесе 2024 республика бәйгесенең зона туры булып узды. Жюри һәм хезмәттәшләре алдында Саба, Арча, Балтач, Әтнә районнарыннан 12 тәрбияче үз осталыгын күрсәтте. Ел тәрбиячесе конкурсы иң яхшы тәрбиячеләрнең эш алымнары белән уртаклашу, сәләтләрен ачыклау максатыннан үткәрелә. Бәйгедә катнашучыларны бәләкәч балалар бакчасына йөрүче нәниләр сәламләде. Татарстан Республикасы Мәгариф министрлыгы һәм район мәгариф бүлеге белгечләре чыгышыннан соң жирәбә салынды. Беренче этапта тәрбиячеләр балалар белән шөгыль үткәрде. Иң беренче булып чыгыш ясау бәхете Арча шәһәренең 4-нче балалар бакчасы музыка җитәкчесе Рушания Закировага елмайды. Тәрбиячеләр үз эшчәнлекләрен кызыклы, мавыктыргыч, үтемле юнәлештә күрсәтеп бирә алды. Шәмәрдәннең Салават күпре балалар бакчасыннан Гөлнара Афанасьева һәм Бәләкәч балалар бакчасыннан Гөлүсә Аубакирова чыгыш ясады. Ул балаларны уйнарга да, уйларга да мәҗбүр итте. Без балалар белән соция уен технологияларын кулланып, математика фәненнән соннар иленә сәяхәт дигән шөгыль күрсәттек. Балалар мәктәпкәчә әзерлек төркеме иде. Бик молодцы. Алар белән шушы шөгыль вакытында математикадан булган белемнәрен тагын бер кат ныгытып, исләренә төшерү иде максат. Бәләкәч балалар бакчасында ел тәрбиячесе бәйгесен үткәрү өчен барлык шартлар тудырылган. Бакча коллективының тырыш хезмәте һәр җирдә күренеп тора. Безнең ел тәрбиячесенең 2024 елның ел тәрбиячесенең зона этабы бит инде республиканский бу. Кемнәрдер инде рус теленнән занятияларын күрсәтә, кемнәрдер татар теле буенча теге җиңеп чыккан районда җиңгән ниләр инде тәрбиячеләр монда бик җанлы бара, бик әйбәт бара, Аллаһка шөкер. Йомгаклау этабында зона турларында иң күп бал җыйган 30 тәрбияче катнашачак. Райля Галявина, Ләлә Зайнуллина, Ирек Султанов, Татарстан яңалыклары, Саба районы. Аның курчаклары мәктәпкә йөри, чаңгыда шуа газета, журналлар тарата. Салкын фарфордан ясый башлый, хәзер мамыкка, фольгадан заготовкаларга өстенлек бирә. Бу аның бердән-бер мавыгы түгел, тагын ниндиләре бар икәнен хәбәрчебез белеште. Язмабыз Нырлат районыннан. Гөлсирә ханымның өйе курчаклар белән тулган, аларның саны берничә дистәдән артып китә, күпмесе туганнарына, дусларына бүләк ителгән. Башта менә шул холодный фарфордан, аннан соң инде менә кайберләр аның нидән йомшак чүпрәкләрдән ясалган мамыктан винтажный юлочный ниләр инде уенчыклар ясыйлар икән. Шулай итеп мин ясап карамакчы булдым да, алар миңа бик ошап китте. Менә булар инде хәзер менә шушы мамыктан ясалганнар. Гөлсирә Әхмәтшина монда кышкы кичләрен үткәрергә ярата. Аңа барыннан да бигрәк хәрәкәт итә торган курчаклар ясарга ашый. Шуңа күрә алдан ук аяк кулларын әзерли. Таякларда әзер киез итекләр кибә. Менә шулай чырныйсы. И клеестә бит инде сиртә башасы. Менә шуннан соң инде образын инде уйлый башлыйсың инде дирәк ясарга икән. Кем булып чыгар икән бу дисең инде. Оста сүзләренчә, аның бер-берсенә охшаш курчаклары юк. Кием салым, аяк киеме, чәчләре төрле. Краска белән буяганга караганда чәче менә мондай нидән ничектер нейрәк, натуральнейрак чыга инде. Менә буларга эшкен менә, әлезрәк моның нюанслары калды әле. Моны ясавы озак түгел. Менә моны син бер кичтә берничә ясарга, менә монсы инде уже заготовка.
Гөлсира Әхмәтшинаның өйендә ярминкәдә кебек хис итәсең үзеңне. Рәсемнәр, вазаларда чәчәкләр, бизәкле тәлинкәләр. Иҗади осталыгын ачарга тәрбияче һөнәре ярдәм иткән. Балалар бакчасында бөтен фантазияны җигәргә туры килә иде ди ул. Тарелкаларга точечный роспись дип атала инде. Шуның белән ясарга тыңган мин. Бик увлекаться иткән мин моның белән. Аннан соң инде күбесенчә инде мин холодный фарфор белән тотындым. Чәчәкләр ясарга. Ул чәчәкләр инде минем бик күп булды инде. Рәсем ясарга да яратам. Оста сүзләренчә, һәр кешегә күңел өчен ял кирәк. Алия Галиуллина, Гөлназ Хәсәншина, Илшат Мәхмүтов, Татарстан яңалыклары, Нурлат районы. Эфирна актуаль әңгәмә сәхифәсе белән дәвам итәбез. Игътибарыгызга Республика кан үзәге баш табибы, Татарстанның атказанган табибы, медицина фәннәре кандидаты Рамил Тораев белән әңгәмә тәкъдим итәбез. Сәхифәне хезмәттәшебез Ания Гыйбадуллина алып бара. Рамил Габдулхакович, исәнмесез? Хәерле көн, исәнмесез. Моннан берничә ел элек сезнең белән әңгәмәдә сез канны әлегә кадәр синтезлаштырмадылар әле дип әйткән идегез. Күп нәрсәләрне ясап була, әмма канны ясый алмыйлар әле дигән идегез. Медицинада, технологияләрдә алга китте бит инде. Ничә еллар үтте дигәндәй. Нәрсәдә булса үзгәрмәдеме әле? Кан шулай ук уникаль әйбер булып каламы? Бүгендә уникаль. Аның ясалма каны юк бүгенге көнгә кадәр. Бәлки ничәдер еллар узгачтан булыр ул. Кайчан булыр, аны әйтә алмыйм. Аны әйтүче дә юктыр. Бүгенге көндә канны шул сыйфатында алыштыра торган бер әйбер дә юк. Бүгенге көндә канның чыганагы булып донорлар кала. Менә без шул донорлар белән горурланабыз. Шул донорлар меңләгән, миллионлаган кешеләрнең тормышларын саклап кала торган шундый изге кешеләр. Кан ул организм турында нинди мәгълүмат йөртә? Кан кешенең бөтен күзгесе. Кешенең организмында нинди авырулары бар? Кешенең сәламәтлеген кан барсында әйтә ала. Кан аркылы кеше турында бөтен әйберне белеп була. Аның гаиләсе турында да, аның тормышы турында да. Нәселе турында да. Нәселе турында да. Нинди авырулар булган, барсында әйтә ала. Кан менә шундый, яны сыйыкча дип әйтмәйек, без аны сыйык булганга гына сыйыкча дип әйтә. Кан шундый микро органнар дип әйтәм, яны кеше организмындагы. Менә кеше үзенең шул органнары белән, бүтән кеше белән донорлар булышалар, бүлешәләр. Сәламәт кеше генә Тулысынча сәламәт кеше генә донор була ала. Менә шундый канның үзенчәлеге. Син кан тапшырасың ди, аны башка кешегә бирәләр, әйеме салалар. Шул вакытны нинди мәгълүматлар тапшырыла авыру кешегә? Сәламәт кешедә. Сәламәт кешедән авыру кешегә сәламәтлек кенә күчә. Иң мөһиме кешене саклап калу. Әгәр дә бер донор авыру икән, инжектор узган икән, ул кан салган кеше, ул авыру кеше тагын да авырачак. Шуңа күрә канга без аны хастаханәләргә барып җиткәнче 5 тапкыр, 5 баскычта тикшерәбез. Шуннан соң гына ул хастаханәләргә барып, без анда менә отдел контроля качества, алар кул куйгач кына печать сыккач кына шул вакытта гына хастаханәләргә бара. Безнең шундый менә диләр 6 ай карантинда була. Бүген кеше кан бирде икән, ул икенче көнне китмей хастаханәгә. 6 ай карантин, аннан соң яңадан шул донорны тикшергәннән соң гына шул вакытта гына хастаханәгә барып җитә. Менә шулай. Киләләр кешеләр, минем туганыма, минем канымны салырга кирәк, син харышын. Ул кешегә синдирис эшләмисең дип әйтмәйбез бер кашанда. Кеше изге уйлар белән, булышу белән килгән. Әмма ләкин барыбер ул кешенең каны бөтен тулайым тикшерелгәч кенә, андан индидер авырулар булмаган вакытта гына без аны хастаханәләргә җибәрә алабыз. Менә бу яңа донорларда килеп тора бит инде сезгә һәрдаим, әйеме? Менә аларның проценты ничек? Менә безнең 100% калсак, 75-80% безнең һәр вакытта даими донорлар. 15-20%, 25% ел сайын яңа донорлар була. Аларның әйтик 10-15% калганса, кан бирә торган булып, безгә ул зур сөенеч. Чөнки без донорларны
daimi donorlarını biliriz. Biz özümüz özümüzden tele profesyonel donorlar da vetemiz. Çünkü onlar gül tekşirinip durarlar. Bizlerin avruların başında nindi ekenlerini biliriz. Şuna göre onlar bilen işlevi de rahatrak ama lakin yana donorlar bulurga teyiş. Eğer de uylasak mı bugün 20 yaştan 18'den 30'ga çaklı donorlarının prosenti 30-35%. 29'dan 40 yaşka çaklı donorlarının 40-45%. Buna onlar indi şimdi. Ondan sonra 40 yaştan sonra kimi? Onun bir neyde yok. Bir kişilerin 40 yaştan sonra kimdendir Avrupa, kimdendir Rusya'nın atkazangan donor degan isimlerini alırlar. Her kişinin öz oyu, öz fikri. Buna bizden Tataristanımızda 12 mindən artıq Rusya'nın hem Sasıstan'ın atkazangan donorları var. O son yıl sayın artıp para. Uzgan yılgına Tataristan'ın 23. yılda 600 kan vergen donoruna Rusya'nın atkazangan donoru degen isim verildi. Kazanış mı? Kazanış. Bizim semeyni tradisiyalar, semeyni dinastiyalar var. Ettik Patkinler dinastiyası. Onlar babası, abisi, etisi, enisi, balaları varsa da. Buna onların aile bazısında 300 litreden artık kan verilgen. Lazım mı şimdi? Bizden şunday donorlar var. Özlerine bir gene kişi 170 litre kan vergen. Buna göz aldına getiririz bir kişini bastırıp hem 17 şilek koyuyoruz karşına. Kişinin 5-6 litre kanı var. Yani öz gümründe küp mü kan vergen. Küp kanı yoğurgan. Yoğurgan. Nasıl yoğurup tura. Kan vergen sayın жаңа көзәнәкләр шығар, жаңа kişinin kanı yoğurup tura. Buna göz aldına getiririz. Nerse buna kanға nişek qararga. Buna bizning ilde tabu altınlar, köp neft çıkarıla, köp gaz çıkarıla şulay bit. Biz bunu kazanış dep etemiz. Eğer de men kişinin kanın o altınlardan da neftlerden başında yukarırak ko'tarам. Çünkü kan kişini жаңадан turmuşuna koytara. Feriştelerge nişek qaraylar, donorlarga da şulay qarap, onlarga rahmet etesim kile. Rahmet sizge çakırığınız için. Siz çakırgan vakitte men her vakitte жүгіріп келерге әзір donorlar turunda, kan vericiler turunda günü boyu söylep tura alam. Mine şunday kişiler alar. Hürmetli televizor qarawçılar, bir neçe minuttan efirimizni hayırlı kun Tataristan tapşırığı devam ete. Biz яңалыклар ижад төркеме бүгенге саубуллашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Исән, имин булыгыз. Шымырт сирень арасында йорт тора, бүрәнәдән. Телевизоры күренми, антенна көйләнмәгән. Анда ялгыз бабай яши. Тормышы көйләнмәгән. Карчыгы үлеп киткән дә, ул кабат өйләнмәгән. Кыймасы гади тактадан, капкасы бүрәнәдән, монда низахлар чыкмаган, көфер сүз сөйләнмәгән. Үз тормышы, зур дөньяга үзенең карашы бар. Былай быйык та түгел. Тик йөрәк ярасы бар. Узган барганга ачык ул, фикере җыйнак, кыска. Һаман карчыгын сагына. Мохтаҗ ул якын дуска.
Илнең төп телеканалында Татарстан яңалыклары.